Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, мөхтәрәм дин кардәшләребез! Эфирда Иман нуры тапшыруы. Вәгазь сөйләү пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнән калган сөннәт. Нәкъ менә вәгазь тыңлап, күпләр туры юлга баса. Без исә үз тапшыруларыбызда бүгенге көндә актуаль булган темаларны яктыртырга тырышабыз. Бүген исә без сезнең белән ата-ана хакы турында сөйләшербез. Әңгәмәдәшебез, Нурлат районы мөхтәсибе Ирек хәзрәт Сәйфуллин. Ирек хәзрәт, әссәламәгаләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Вә аләйкүмүссәлам вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Ирек хәзрәт, ата-аналарыбыз безнең барыбыз өчен дә хөрмәткә лаеклы, иң кадерле, иң якын кешеләребез. Аларга карата безнең нинди хакларыбыз бар? Шул турыда сөйләп китсәгез иде. Әйе, әлхәмдүлилләһ, безнең барыбызның да ата-аналарыбыз бар. Алар безнең якыннарыбыз, кадерлеләребез. Безне үзләренең карыннарында тугыз ай буена күтәреп йөреп, үлем белән көрәшеп дөньяга китергән аналарыбыз. Аның соңында төн йокыларын йокламыйча, безне юатып, тынычландырып, өс-башларыбызны юып чистартып, үзләренең ризыкларын авызларыннан өзеп биреп, Ашатып-эчертеп, әдәп-әхлакка өйрәтеп, безләрне һөнәргә, эшкә өйрәтеп һәм дә дөнья вә ахирәт бәхет юлы булган Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт юлы, ислам тәрбиясен өйрәткән ата-аналарыбыз каршында безнең бик зур хакларыбыз бар. Аллаһ Тәгалә сиңа бер үзенә генә гыйбадәт кылырга кушты һәм дә ата-аналарыгызга изгелек кылырга кушты. Әгәр дә аларның берәресе яки икесе олыгаеп, картлык көннәренә ирешсәләр, сез аларга уф дип тә әйтмәгез. Һәм аларны кире дә какмагыз, ягъни хәтта алар сезгә ошамаган гамәлләр кылсалар да, аларга катылык күрсәтмәгез. Киресенчә, аларга иң күркәм, иң матур сүзләр белән генә эндәшегез, мөгамәлә кылыгыз. Һәм дә аларга һәрвакытта догада булыгыз. Алла Тәгаләдән сорагыз, Я Рабби, ата-анама рәхмәт кылсаң иде. Ата-анама рәхимле булсаң иде, ничек алар миңа бала вакытында рәхимле, шәфкатьле булган шикелле дип, һәрвакытта алар өчен Аллаһ Тәгаләдән дога кылырга Алла Тәгалә безне өйрәтә. Бала вакытларыбызда алар безнең өчен Без исән-сәламәт булып үсеп җитсен өчен һәм дә кеше булсын өчен үзләренең исәнлекләрен дә, көчләрен дә, энергияләрен дә, вакытларын да, малларын, малларын да жәлләмәгәннәр. Инде без дә аларга, аларның хәлләрен белер өчен һәм дә аларга булышу өчен, аларның мохтаҗлыкларын кайгырту өчен, булдыру өчен үзебезнең вакытларыбызны да һәм дә малларыбызны да жәлләргә тиеш түгелбез. Бервакыт олуг сахабалар яшәгән чорда берәү үзенең олыгайган, картайган әнисен җилкәсенә күтәреп, Кәгъбатуллаһ тирәли тәваф кылган вакытта Ибн Умар радыяллаһу анһу сораган, Я Ибн Умар, Син ничек уйлыйсың, мин әниемнең хакын үтәдем микән? ди. Шул вакытта Ибн Умар радыяллаһу анһу аңа әйтә, Син, ди, ана, аның, ди, ана карнында булган вакытта аңа бер тапкыр тибүеңнең дә хакын бирә алмадың, үти алмадың. Әмма ләкин син Изгелек кылдың, син аның ризалыгын алырга тырыштың. Шушы кечкенә, шушы кечкенә генә гамәлеңә инде Аллаһ Тәгалә олуг әҗерләрен насыйп әйләсә иде, дип, аңа шушындый җавап кайтарган. Ирек хәзрәт, безнең арабызда әти-әниләрен рәнҗетеп яшәүчеләр дә бар. Кайберләре газиз кешеләренә начар сүзләр әйтеп, кул күтәрергә дә курыкмый хәтта. Андыйлар турында динебез ни сөйли? Әлбәттә, кызганычка каршы, үзләренең әти-әниләрен рәнҗетүчеләрне Аларны сүгүче, хәтта аларга кул күтәрүче кешеләрне дә күрергә дә, ишетергә дә туры килгәли. Мондый кешеләр Алла каршында бәхетсез кешеләр санала. Мондый кешеләр Алла Тәгаләнең ачуына дучар булучылар. Мондый кешеләр кыямәттә Аллаһ рәхмәтеннән сөрелүчеләр. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм бер хадисендә әйтте, Лә ядхулул җәннәтә гааккун диде. Җәннәткә ата-анасын рәнҗетүче кеше кермәс диде. Һәм дә икенче бер хадисендә Ләгыйналлаһу әл-гаакку ливалидәйһи диде. Ата-анасын рәнҗетүче Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән сөрелүче диде. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә Кәгъб әл-Әхбар исемле кеше килә дә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорый, Ата-ана рәнҗетү, рәнҗетү нидән гыйбарәт диеп. Шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм анарга болай ди, Әгәр дә әти-әниең сиңа берәр эш кушса, аны тыңламау. Һәм дә әгәр дә әти-әниең берәр нәрсәгә мохтаҗлыгы чыгып синнән аны сораса, син аны син анардан аны саранлашу, ягъни анарга бирмәү. Һәм дә инде әгәр дә әти-әниеңә берәр нәрсәдә вәгъдә кылсаң, берәр нәрсәне үтәргә, тыңларга, син аны вәгъдәңдә тормау, ягъни аны ялганлау. Менә шушындый сыйфатлар да инде ата-ана рәнҗетүгә кергән кергәчтен дә, әлбәттә, ата-ананы сүгү, ата-ананы га каты булу, ата-анага пычрак, җирәнгеч сүзләр белән эндәшү, хәтта инде кул күтәрүләр, сүгүләр, алар барсы да Аллаһ каршында зур гөнаһлы санала һәм дә инде Аллаһ Тәгаләнең газабына дучар итә кешене. Хәзрәт, чираттагы соравым, гафу сорасак, тәүбә кылсак, Аллаһ Тәгалә барлык гөнаһларыбызны кичерә дибез. Әти-әнине рәнҗетүне Аллаһ Тәгалә ярлыкыймы? Әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз, Ул гөнаһлыларны гафу кылучы. Иннәһү һуәл гафурур рахим. Ул, дөреслектә, гөнаһлыларны гафу кылучы, рәхимле, шәфкатьле. Безне, бәндәләрен Ул газаплар өчен яратмаган һәм дә безне газапларга теләми. Шуның өчен безгә Аллаһ Субхана вә Тәгалә тәүбә ишекләрен ачкан. Тәүбә ишекләрен ачкан. Барча гөнаһлардан без үкенеп, тезәлеп, тәүбә-истигъфарлар кылып төзәлә алабыз. Аллаһ Субхана вә Тәгалә Коръән Кәримендә әйтә, Лә тәкънату мир рахмәтилләһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән беркайчан да өметегезне өзмәгез, ди. Шуның өчен Безгә инде менә генә әти-әниләребез исән булган вакытта ук аларның алар янында булып, аларның хәлләрен белеп, аларны хөрмәтләп, кадерләп, аларга изгелекләр кылып, аларны шөкер кылып, аларның догаларын, ризалыкларын алып калырга тырышырга кирәк. Әгәр дә инде алар безнең араларыбыздан дөньядан ахирәткә күчеп киткән булсалар, әлбәттә, менә Аллаһ каршында булган бурычларыбызны үтәп, намазларыбызны үтәп, шушы намаз укыганнан соң кулларыбызны күтәреп, үзебез өчен дә, әти-әниләребез өчен дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен сорап һәм дә гафуын сорап, без догада булырга тиешбез. Вәссәламү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле тамашачыларыбыз! Иман нуры тапшыруының бүгенге чыгарылышы шуның белән тәмам. Дини тәгълимат хакында сорауларыгыз булса, 2 40 26 телефоннарына шалтыратып безгә үз гозерегезне җиткерә аласыз. Ә без исә киләсе чыгарылышларыбызда сез сораган темаларны яктыртырга тырышырбыз. Ә мин сезнең белән киләсе җомга кичләренә кадәр саубуллашам. Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ.